сираттагы әңгәмәселәрем Урал моңы 94 фестивален оештыручыларның береһе Аманат студияһының җитәкчеләре Илдар Гафаров һәм Алмаз Гафаров. Бүгенге Урал моңы 94 фестиваленең әһәмияте нәмәлә? Беренчедән, был фестиваль, был конкурс. Ул бөтә музыкантлар өчен зур байрам. Һәм ошо музыкантларның эшләренең музыкаль тормышының һыгымтаһы. Икенчедән, был конкурста яңгыраган йырдар, улар тиздән радиога һәм телевидениела күрәтеләсәк һәм йырлатыласак. Һәм ул да бик зур мирас булып калыр тиздән дип ышанабыз. Чөнки һәрбер конкурста утызлап яңа йыр яңгырай. Ул бик һәйбәт. Киләсәктә Башкортстан эстрадаһында йондыз булып балкырлык шәхестәр, төркемдәр бармы? Төркемдәр быел һәйбәт төркемдәр бик күп. Миңа улар яңа менә шу конкурсанттар бик охшанлар. Һәрбер группа үзе бер талантлы группа булып чыкты. Көтмәгәндә. Һәм бик кызык һәм матур йырдар яңгыраны шу конкурста. Исемләп әйткәндә, Шымова группа, Дәвер. Элекке группалардан Майдан, Әмин һәм делегация. Делегацияның хәзерге исеме Сибай группа. Ярсалардан миңа урын алмаһа да бик охшаган музыкант Булат Бергалин булып чыкты быел. Ул был конкурста урын алмаһа да киләсәктә зур уңышларга өлгәшәсәк дип ышанам. Таланттар күп, уларны асырга кирәк һәм ул яктан инде менә бик күп кенә эш менә ошо безнең Аманат студиясында эшләнде, чөнки бөтә булган аранжировкалар арымай талмай эшләнек инде, һәм менә уның менә һөҗүмтәһе менә ошо Урал моңы фестивале. Тәһәдән күзгә күренеп тора. Менә кисәге бүген мөгаен игътибар иткәнһегездер инде башкаручылар арасында йырдардың көйен һәм текстын язган төркемдәр бик күп. Улар үзләре язгандар. Һезнең карамакка Илдар, Алмаз, был нисек баһалайһыгыз бу күренеште? Һәйбәт күренеш. Һәйбәттән арыгы, чөнки әгәрдә һәр группала, һәр башкаручы, мисал өчен, үзе язып, үзе башкага, унан димәк һәр башкаручылар, һәр группалар үзенчәлеклек дигән күренеш булачак. Ни тиклем үзенчәлекле булһаң, тик шул тиклем ул һинең өчен дә файда, димәк, дөйм алганда бөтә культура өчен дә шундай зур файда бул. Мен бәхәскә инергә теләр. Сез бен әйттегез, ул йырдардың көйендә, текстында үзләре язу, ул үзенчәлеккә килтерә дигез. Ләкин миңа калса, йырдардың бuna үзләре язган төркемдәрдә арасында әлбәттә үзенчәлекле төркемдәр һәм башкаручылар күп ине. Ләкин бөтәһендә шулай дип әйтеп булмый бит. Миңа калса, кайгы вакытта был башкорт эстрадаһына бәлки үзенчәлек яңалык түгелдер, ә киресенчә бәлки кире тәэсир яһайдыр. Белмәс көй язырга тотынырга, белмәс көй шигырь язырга тотынырга. Хәзер бит инде дөресен әйткәндә, һәр икенче кеше безнең шагыйрь, һәр икенче кеше композитор булып килеп сыга. Бүген безнең был бәхәс яшь музыкантлар турында бара. Яшь музыкантлар, яңарак эшләй башлаган музыкантлар, улар үзләренең юлын эзләйләр. Һәм улар ошлай кыйынлыктар аша, әдрәк яңылышлыктар аша үзләренең юлын барыбер табасактар. Бәлки генә ябай тыңлаусыга күренмәгән үзенчәлеклекте без менә музыка белән шөгыльләнгән кешеләр ныграк күрәбез. Һәм был күреште ыңгай баһалайһыгыз инде. Һәм ыңгай баһалайбыз. Бу һәйбәт күренеш. Алмаз барыбер менә һинең белән бәлки ничек дип әйтергә.
Бына кисәге тыңлаган йырдар арасында мин һине яратам, мин һине көтәм, касан кайтаһың, касан киләһең, һагындым. Бына ошондый типтагы йырдар өстөнлүк ала. Мин әгәр дә унда бына Карван һарай төркемендә Артур Туктагыловтың йырдары, бына бәлки башка һездин йырдарды, тагы Дәрвиш төркеменең йырдарын, әлбиттә улар һичшикһез үзенчәлек алып килгән төркемдә, үзенчәлек алып килгән йырдар. Унда безнең тарихыбызда, юлларыбызда һәм башка төрле йырдар барлыкка килә. Ләкин кисәге бит ундай йырдар бик аз ине миңа калһа. Әллә мин тагы аңлашам? Һәр төркем мисал саналганда безнең менә без аманатта эшләп алдык үз вакытында һәм безнең аманат төркемендә һәм үзебезнең үзенчәлеклек дигән күренеш бар иде. Ләкин һәр төркем бөтә әле бер юнәлештә эшләй башласа, ул шәптән булмаячак. Чөнки һәр кеше үзенчә музыкага карай, үзенчә уны ничектер уга тәэсир итә. Димәк, менә әйтеп үтәйек, кичә кайбер группаларда, арыгына группаларда курай булды. Беренчедән бәяктан бик һәйбәт күренеш, әгәр дә бәяктан алганда. Чөнки курай, яңгырай. Икенче яктан уга икенче төрле карап була. Димәк, әгәр дә һәр кеше менә бая әйтеп үттем, уны куллана башласа, ул нинди һөҗүмтәгә алып килә. Уның өчен әлбәттә башта халык көйләрен, халыксанлык дигән нәмәне ничектер йөрәккә һеңдереп алга кирәк башта. Ләкин бүгенге көндә ул безнең генә музыкантларның гына гаебе түгел, менә теге ничектер халык көйләрендә тәрбияләнмәү. Ул бөтә дүйім проблема. Шуның өчен бunda улай дип теге менә һәр группа бөтә әле бер юлдан бара алмаячак. Һәр Илдар әйтеп үтте, димәк, һәр группаның, һәр башкаручының үзенең юлы бар. Һәм улар шуннан барасактыр. Бәлким улар адактан шулык юнәлешкә инеп китәдә, ләкин ул адактан булачак. Димәк, әле бүгенге көндә безнең әле менә сак торып килү генә вакыты. Бу музыка бөтә булган дүйім башкорт музыкасы. Димәк, дүйім алганда инде бу күренеш үзе һәйбәт күренеш, файдалы күренеш. Шундагы һезгә бер һорау. Жюри агзалары арасында безнең ардаклы, атаклы композиторларыбыз һәм шагыйрьләребез булмауына һез ничек карайсыз? Бу күренешнән мин бик үк риза түгелмен. Чөнки бындай рок группаларды һәм рок йырчыларды үдешмәкәр, ниндидер оригиналь, бик стильле рәвештә уйнаган музыкантларны баглаганда беренчедән композиторлар һәм профессионаллар кирәк, әлбәттә. Икенчедән жюрила безнең менә ошо күренекле группалардан берендә агзалары булырга тиеш, дип уйлыйм. Чөнки улар гына объектив рәвештә бу музыкантларны баһалай ала дип уйлыйм. Хәтта күренекле безнең мәшһүр композиторлар да жюрила ултырга, ул бик үк объектив килеп сыкмауы да бар. Бик үк объектив булмауы да бар уның баһалауы. Син сөйләйм. Чөнки бу рок музыка юнәлешендә ул нимә мәгълүмат, онда ул рокка гына кагылмый, бөтә музыкага кагыла. Мисал өчен классика музыкада нигезендә тәрбияләнһәң, димәк, һин онда нидә беләң. Әгәр дә рок музыканы алганда, димәк, һин онда тәрбияләнмәһәң, бу музыканың нигезендә онда белү кыен. Төрле әтнәкәләрен. Димәк, ана шундай кешеләргә, мисал өчен, бу тапкыр bunday жюрила ондай кешеләр булманы. Димәк, катнашкан төркемдә, минем уемча инде, мисал өчен ШМВ монда, Майдан монда калганда, улар ничектә ситтә калдылар. Мондай күренеште, әлбәттә, киләчәктә алдан ук карап, бәлким киләчәктә уны ике юнәлешкә бүләргә кирәк. Димәк, рок
башка усулар һәм по башкасылар улар ике юнәлештә айрым булырга тиеш. Һәм жюри әлбәттә бер жюри булырга тиеш, икенче жюри булырга тиеш. Берәүге теге юнәлештә карый, икенчеләре икенче юнәлештә. Ана шулай булганда, унда объектив рәвештә багларга була. Хәзер мәйданга